Исәнмесез эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Яшел төстәге киштәләр. Хәзерге вакытта яшелчәләргә бәя нинди? Бәреп төшерелгән дошман дроны, Бөек Ватан сугышы чорындагы кыр кухнясы һәм башкалар. Чаллыда солдат йолдызы музеенда экспонатлар саны артты. 500-ге якын автомобиль һәм автобус экологик яктан чиста булга тикшерелде. Чаллыда чиста һава акциясе дәвам итә. Ул 1 июньдә старт алды. Аның кысаларында экология һәм табигый байлыклар министрлыгының Кама буе территориаль идарәсе белгечләре дәүләт автоинспекция инспекторлары белән берлектә һавага пычрак матдәләр бүлеп чыгаручы транспортлар чараларын ачыклый. Җиңел машиналарны тикшерү буенча чираттагы шундый рейд Тулы 1 постында узды. У нас проводится спецоперация «Чистый воздух», надо будет проверить на все. Җиңел автомобильләрдән зарарлы матдәләр чыгу дәрәҗәсен тикшерү махсус прибор ярдәмендә уза. Экология һәм табигый байлыклар министрлыгының Кама буе территориаль идарәсе инспекторы нәтиҗәне озак көтәргә туры килми ди. Углерод оксиды 0,01%, димәк норма чигә артмаган. Во-первых, машина же новая. И во-вторых, бензин хороший. Бу автомобиль 2023 елда чыгарылган, ул чисталыкка тикшерүне үтмәгән. Тирә-юньдәге һаваны пычратучы углерод оксиды 8 тапкыр артык. Беренче тапкыр кисәтү ясала, әмма икенче тапкыр административ штраф түләргә туры киләчәк. Ул 500 сумны тәшкил итә. Машина стареет, запчасти нужен, это вот поэтому, наверное, немножко есть, наверное, сброс. Но у меня в данное время все нормально, хотя возраст большой у него. Ну так, меня как новый, так езжу. Спасибо, что вы проводите такие акции. Газ анализаторы ярдәмендә газ баллоны, дизель ягулыгы һәм бензин белән эшләүче җиңел автомобильләр тикшерү уза. Чиста һава операциясе кысаларында барлыгы 60-тан артык җиңел автомобиль тикшерелгән. Алардан экологлар атмосфера һавасына пычраткыч матдәләр чыгаруны арттырган 2 транспорт чарасын гына ачыклаган. Владельцы данных автомобилей, скорее всего, не проходят вовремя техническое обслуживание автомобиля. Также удаляют катализатор вместо того, чтобы его чистить. Зависит от качества топлива, которое заливается. Чиста һава операциясе 1983 елдан бирле үткәрелгән. Бүгенге көндә газлар чыгаруда пычраткыч матдәләр күләме арткан, автотранспорт өлеше кимегән. Моңа республиканың автомобиль паркын әкренләп яңарту, электр автомобильләренең үсеше, шулай ук АЗСта экологик мотор ягылуын сату ярдәм итә ди экологлар. Лилия Гатина, Ләйсән Габдрашитова, Артем Полисов, яңалыклар. Яшел төстәге киштәләр. Вакытлы базарларда борчак, суган һәм кыяр сатыла башлады. Сатучылар әйтүенчә, быел уңышны саклап калу бик авыр булган. Май башында һава торышы начар булу сәбәпле күп кенә бакча культуралары һәлак булды, ди бакчачылар. Мондый югалтуларны исәпкә алып, хәзерге вакытта яшелчәләргә бәя ничек формалашкан? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Вакытлы базарларда бакчачылар үзләренең артык калган бакча продукциясын саталар. Май айында салкыннар аркасында быел яшелчәләр уңышы бераз кимеде, ди сатучылар. Шуңа бәйле рәвештә яңа уңыш бәясе дә күтәрелгән. Горох вот литровая баночка 200 рублей, зелень 50 рублей, лук, укроп, петрушка, пучок, чеснок вот вырастили. Вот. Чеснок 35, где-то 3 штуки 100 рублей. Яңа өлгергән кыяр өчен бакчачылар 200 сум сорыйлар. Уңыш бәясе якынча 10-20 сумга артты, ди сатучылар. Вакытлы базарларда шулай ук урман үләннәре, зәңгәр һәм сары мәтрүшкә дә сатыла башлады. Пучок 50 рублей стоит. Чай это сушит, заварки добавляешь, заварки вот положишь. Можно и просто без заварки. Это такой аромат дает. Это вообще. Вот сейчас такой, сейчас свежий, не только до конца не раскрытый, а люди вот ждут раскрытые. Раскрытые, она как шелуха. Короче, троха только остается. Яшелчә һәм үләннәрдән тыш кыр җиләге дә сатыла. 500 грамм кыр җиләге өчен 250 сум, 5 литрлы чиләг өчен 1300 сум, 10 литрлы чиләг өчен 2500 сум сорыйлар. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Чаллы мэры хәрбиләр белән очрашты. Очрашу традицион рәвештә шәһәр мэриясендә чәй өстәле артында узды. Сугышчылар шәһәр башлыгына хезмәтнең ничек баруын, алгы сызыктагы рух турында сөйләделәр. Безнең төшү төркеме ватанны саклаучылар белән күрешеп аралаша алды. Бу хакта алдагы минутларда.
Он фотографии в автобусе. Было дело под Полтавой. Хорошая фотография. Мэр белән бу сүрәт якынча 2 ел элек төшерелгән, ул вакытта хәрби хезмәткәр Казанга укырга гына китә иде. Бүген ватанны саклаучының күкрәгендә 3 медаль. Аның өчен иң кыйммәтлесе хәрби батырлыгы өчен бирелгән бүләк. Это за воинскую доблесть, так скажем, второй степени. Это при штурме Угледара, когда, к сожалению, не очень хорошо для нас все закончилось. Многие у нас, так скажем, не вернулись. Много людей у нас и ранеными оттуда вышло. Ну ничего, слава богу, все вроде поправляются, а обратно возвращаются в строй. Бу очрашуда хәрби хезмәткәр үзенең сугышчан иптәше Термитны да күрә. Ул да алгы сызыкта 2 елга якын чаллы сүзләренчә, алар гуманитар ярдәм алалар, балалар хатларын укыйлар, туганнарның ярдәме дә бик мөһим. Родные поддерживают постоянно, когда без связи оказываешься какое-то продолжительное время, там неделю, 2. Не перестают писать постоянно, пишут, звонят. Когда уже приходишь настроением, открываешь телефон, и просто понимаешь, что тебе писали каждый день там, по 700 сообщений. Даже приятно порой. Туганнары, якыннары һәм битараф булмаган шоулардан тыш хәрбиләр шәһәр җитәкчелегеннән ярдәм һәм рухи булышлыкта алалар. В тылу мы находим возможности для того, чтобы поддержать ваши семьи. У кого есть дети, прекрасно, наверное, знаете, кто ходит в детский сад, в школу. Все затраты мы взяли на себя. Хәрбиләргә ярдәм итәләр, өстәмә рәвештә аларны барлык кирәкле әйберләр белән тәэмин итәләр. Булар тепловизорлар, прицеплы квадроцикллар, төнге күзәтү приборлары һәм башка күп нәрсәләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бәреп төшерелгән дошман дроны бөек ватан сугышы чорындагы кыр кухнясы. Бу һәм башка күп кенә экспонатларны волонтер Рөстәм Гатин Солдат йолдызы музеена тапшыра. Аның сүзләренчә, тарихны һәркем истә тотарга һәм белергә тиеш. Активист кыска вакытлы ялда булганда, аның белән безнең төшерү төркеме дә очрашты. Бу бөек ватан сугышы чорындагы кыр кухнясы ул 1941 елда ясалган, әмма шуннан бирле анда бер нәрсә дә үзгәртелмәгән дип сөйли Рөстәм Гатин. Аның сүзләренчә, экспонат Татарстанда бердән-бер. КП-41 состоит из одного бака 250 литров. Вот та кухня, которая за моей спиной, это реальная кухня 41 года. Әмма шул ук вакытта ул турыдан-туры билгеләнеше буенча кулланылырга мөмкин дип белдерә Рөстәм Гатин. Тартма утын саклау өчен дә эшләнгән. Шулай ук чолла активисты Солдат йолдызы музеена бәреп төшерелгән дошман дронын да тапшыра. Все, что осталось от дрона, от вражеского дрона, будет обязательно лежать в музее. Шулай ук волонтер китаплар алып килде. Рөстәм Гатин аңлатуынча, кайбер моментларда тарихи фактлар бик нык бозыла, ә геройлар хәтта анда булмаганнар да күрсәтелә. Кассеталар, флаг, саклау тартмалары, снаряд һәм башка күп нәрсә барысы да музейда сакланачак. Эта уникальная кухня будет продемонстрирована прежде всего молодому поколению. И одновременно будем показывать, что мы могли не только воевать, но мы могли, как говорится, из такие кухни, которые необходимо нужно было в полевых условиях кормить нашего солдата. Чөнки тарих аның турында хәтерләгәндә генә яши дип йомгаклады Георгий Мыкану. Аның сүзләренчә, хәзерге хәрбиләр бабаларның җиңү тарихын кабатлый. Алар шулай ук фашистларга каршы көрәшәләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабизей, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Межгород поездки или доставка. Качай приложение Тек-Транспорт. Бронируй поездки в режиме онлайн. Однозначно оценишь понятный дизайн. Быстро, комфортно и в любой день. Поездки межгород доступны всем. Звездочка 701, если транспорт необходим.